Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга койбыр темалар турында кыскача. Шолда карбызларны сату белән аларны тикшерү дә старт алды. Лаборатория тикшерүләрен ничек үткәрелә? 249 кеше медицина учреждениеләренә толпан тешләп мөрәҗәгать иткән. Кечкенә, ләкин куркыныч бөҗәктән ничек сакланырга? Кураңгыда һәм юлсыз җирдә Тукай районының Калмаш һәм Бухтина бисәләрендә яшәүчеләргә шулай йөрергә туры килә. Үз проблемалары турында алар Чаллы прокурорына сөйләделәр. Авыл халкы үзләренең төп проблемасы начар юллар турында белдерде. Бирдә яшәүчеләренә нәрсә борчый? Чаллы прокуроры Тукай районы поселокларына ни өчен килгән? Бу сорауларга җавапларны алдагы минутларда яңгыратырбыз. Хәзер Бухтина бистәсендә актив төзелеш бара. Бирдә җирләр шул исәптән күп балалы гаиләләр өчен дә бүлеп бирелгән. Аларның сүзләренә караганда, аларны борчыган иң кискен проблема юлсызлык. Явым-төшемнәр булганда участокларга барып җитү мөмкин түгел диярлек. Машиналар пычракка батып кала. Монда инде чит кеше ярдәменнән башка чыгып та булмый. Застревали тоже, да, но больше стараемся в грязь не лезть, то есть это мы оставляем машину наверху на соседней улице, одеваем сапоги, если сапогов нету, там пакеты, и идем к себе до дома. Потому что, в грязь лучше не соваться, потому что или надо ждать, пока там трактор приедет, нас вытащит. Поселок Калкулыкта урнашкан аңа илтүче юл тар һәм текә, яңгыр яуса тайгак та була. Авыл халкы шулай ди. Алар юлны һич юга вак-таш белән каплауны сорыйлар. Крутой подъем у нас. Тяжело подниматься. Иной раз до середины поднимешься и все. И потом уже назад катишься. Зимой подняться на гору сложно. Аварии частенько бывают. Ул газ белән тәэмин ителмәгән һәм урамнар да яктыртылмаганы бу хакта авыл халкы да хәбәр итте. Шуңа күрә аларга караңгыда һәм юлсыз җирдән үз участокларына кайтырга туры килә. Трак пунктлар Тукай районына керә, тик менә урамнар Чаллыга. Нәкъ менә шуңа күрә халык белән очрашуга шәһәр прокуроры Фәнис Шайхаттаров килде. Вот эти улицы остались за городом, а не за Тукаевским районом, хотя находится в черте населенного пункта Тукаевского района. До 2022 года земельные участки предоставлялись в целом для многодетных в Тукаевском районе в собственность города. Поэтому город выделял многодетным земельные участки, они построились, а улицы остались за нами. Шуңа күрә күзәтчелек Чаллы прокуратурасы тарафыннан башкарыла. Автокала ведомствосы хезмәткәрләре Калмаш һәм Бухтина бисәләрендә яшәүчеләрне тыңладылар, вазгыятьне контрольгә алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Тәмле татлы, ләкин куркынычмы, Чаллыда бакча культураларын сату башланды, алар белән бергә тикшерүләр дә старт алды. Ветеринарлар карбызларның нитратлар булу-булмавына тикшерәләр. Аларның күп булуы җиләкнең сусылрак, кызылрак булуына йогынты ясый, ләкин ашау өчен ул зарарлырак. Шуңа күрә аларны һичшиксез тикшерәләр. Лаборатория шартларында тикшерүләр ничек үткәрелә? Бу хакта үзебезнең алдагы материалда сөйләрбез. Карбызларда нитратлар булу куркыныч түгел, әгәрдә алар нормадан артып китсә, ветеринарлар куркыныч турында кисәтә. Бакча культуралары өчен бу 1 килограммга 60 миллиграмм тәшкил итә. Әгәр күрсәткечләр югарырак булса, аллергик реакция яки агулану булырга мөмкин. Нитраты – это соли азотной кислоты. То есть растения азот берут из почвы. В почву выносятся азотные удобрения. Но если в почву вносится правильно азотное удобрение, то растение берет столько, сколько нужно. А если его вносят в большом количестве, растение тоже берет их в большом количестве. Нитрат кислотасының тузлары нитратлар рәвешендә туплана башлый. Аларның булуын лаборатор шартларда тикшерәләр. Карбызларның бөтен партиясе дә тикшерелми. Ветеринарлар карбызның тышкы кыяфәтенә йөз тотарга киңәш итә. Бакча культуралары сатучыларның да яхшы җиләк сайлау буенча серләре бар. Аларның сүзләренә караганда, карбыз зур булмаса да, ул авыр булырга тиеш. Когда вот поднимаешь, должны его чувство, цвет он роль играет. Должен он, такая зеленый цвет, немножко, и он плотно должна. И тяжелый должна. Если он легкий, то у него это внутри пустое. Бүгенге тикшерү барысы да рөхсәт ителгән шикләрдә булуын күрсәтте. Белгечләр карбызның юл буйларында сатып алмаска киңәш итә, чөнки алар тузанны, пычракны үзенә сеңдерә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
249 кеше медицина учреждениеләренә талпан тешләп мөрәҗәгать иткән. Аларның 72-се балалар. Нигездә алар урман зонасында, болыннарда һәм бакча участокларында һөҗүм иткәннәр. Исегезгә төшерәбез, талпаннарның беренче һөҗүме апрель башында теркәлгән иде. Кечкенә, ләкин куркыныч бөҗәктән ничек сакланырга икәнен хәбәрчебез белеште. Талпаннар илнең беренче 10 көнлегенә кадәр аеруча актив, ләкин алар кешеләргә октябрьдә да һөҗүм иткән очраклар була. Во время охоты в природе они поднимаются по сухостою, по высокой траве на высоту 60-80 сантиметров. Клещи наиболее активны при пасмурной, прохладной погоде. Избыточная инсоляция неблагоприятно сказывается на поведении и жизнедеятельности клещей. Роспотребнадзор белгечләре сүзләренә караганда, кешеләргә һәм хайваннарга талпаннар иртәнге сәгатьләрдә һәм төштән соң һөҗүм итә. Шуңа күрә урманга бару өчен иң куркыныч вакыт 11-гә кадәр һәм 16 сәгатьтән соң. Чалалар сөйләвенчә, талпаннар аларга я бала чакта, я Россиянең башка төбәкләрендә һөҗүм иткән булган. Камы, где этот пляж тапочки-то эти. Вот там туда вот они выходили, там сосед выходил. Собака, да, принесла клещей. Мимо человека я еще пока вот сколько, я постоянно выхожу, вот так вот на велосипеде, правда, ни разу не был. Я вообще никак не защищаю, потому что мы на даче не ездим, у нас дачи нету, а в лесу обработано, написано: будьте осторожны, лес обработанный от клещей, и мы остерегаемся. В лес слишком не углубляемся, так по тропке гуляем. Я не боюсь клещей. Нет, честно, я как-то на них спокойно реагирую. У меня нет такой панической атаки, что там клещи и все. Я только даже вот недавно читала, что эпидемия идет в Татарстану. Как-то я понимаю, что я спокойно к этому отношусь. Урманда чагында тапталган сукмаклар буйлап йөрергә, биек үләннәр янында йөрмәскә, аңа утырмаска кирәк. Моннан тыш йөреп кайтканда да, өйгә кайткач та үзеңне һәм бөтен тәнне карарга кирәк. В городе проведены противоклещевые обработки парков, скверов, мест массового отдыха населения, также на территориях летних оздоровительных организаций. Управление Роспотребнадзора по Республике Татарстан напоминает, что самой эффективной мерой защиты от клещевого энцефалита является вакцинация. Роспотребнадзор белгечләре хәбәр иткәнчә, прививка 2 тапкыр ясала. Аны елның теләсә кайсы вакытында эшләргә мөмкин. Әмма прививкалар ясау курсын имин булмаган территорияга барырга 2 атнадан да соңга калмыйча тәмамларга кирәк. Шулай ук авыл хуҗалыгы гидромелиоратив эшләре башкаручы, урманны чистартучы һәм төзекләндерүче затларда вакцинация узарга тиеш ди. Лилия Гатина, Лейсен Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Артык түләмичә сыйфатлы әйберләр эзлисезме? Чаллыга Россия-Үзбәкстан сыйфат билгесе ярминкәсе килде. Сезне Вахитов урамындагы 105-нче сәүдә үзәгендә беренче катта көтәләр. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Аяк киеме нибары 2500 сум, аңа өстә футболкалар, күлмәкләр, бакча костюмнары, шортлар һәм шалбарлар. Трикотаж – это производство Узбекистана из 100% хлопка. Обувь – это Россия и Беларусь. Выполнена полностью из натуральной кожи. Сорочки по 300 рублей, халаты по 400 рублей и дачные костюмы двойка по 500. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен зур үлчәмле ряд һәм киң ассортимент. Цены здесь, конечно, просто смешные, недорогие совершенно. Вот смотрю, ну будто бы халатик себе присмотрела. Ночную сорочку я видела, которая мне очень понравилась. Ассортимент огромный, которого в городе такого нигде нет. Вахитов урамындагы 105-нче сәүдә үзәге адресы буенча тышлы бәяләрдән әйберләр алырга ашыгыз. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Только с 14 по 24 мая выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».